Яңа ел якынлаша. Авыл хуҗалыгы министрлыгында да бәйрәм алдыннан киләсе ел символы үгезләр үрчетү белән шөгыльләнүче предприятиегә пресс-тур оештырылды. Уникаль токымлы үгезләрне Биектау районында үрчетәләр. Безнең республикада үстерелгән элиталы токымлы үгезләр сәламәт булулары һәм үзенчәлекле холыклары белән аерылып тора. Биектау районыннан безнең репортаж. Иң яхшы, иң чиста токымлы үгезләрне аристократлар нәселеннән дип әйтергә була. Биредә токымлы үгезләр үстерәләр. 2021 ел символының холкын инде. Тышкы кыяфәткә көчле, тыныч, тик тормас үгез. Әлеге хуҗалыкта бу хайваннарны нәселне дәвам итү өчен үстерәләр. Хәзерге вакытта нәсел предприятиесендә төрле токымлы 60 баш үгез исәпләнә. Татарстанда берничә токымлы нәсел үгезләр үчетелә. Алар белгечләрнең даими күзәтүендә торалар. Тугашта кушамат тагылар. Голштин токымлы Америка үгезенә Айрон исемен кушканнар. Хәзер аның 3600 нәсел дәвамчысы бар. Сыерларның барысы да көр, нык, яхшы сыйфатлы, мул сөт бирәләр. Селекционерларның әйтүләренчә, бу сыерлар озын гомерле дә. Үгезләрне биредә җентекләп күзәтеп торалар. Хәтта кышын да алар совхозда йөри, төнлә җылы коралтыда торалар. Расписание буенча балансланган туклыклы азык ашаталар. Есть и такие параметры, которые дают оценку, в частности, здоровью этого животного. Bu үгезләрне бәяләү шикләре бар. Физик хәлләре даими контрольдә тотыла. Тукландыру рационын да белгечләр гел тикшертеп, яңартып торалар. Ырлык сыйыклыгының сыйфаты лабораториядә тикшерелә. Селекционерлар иң яхшы үрнәкләрне сайлап ала. Нәселле маллар үчетү өчен бу бик мөһим. Ания Габадуллина, Рамзил Мигранов, Татарстан яңалыклары.